Исәнмесез, Яңа Гасыр каналында турыдан тур эфирда Татарстан хәбәрләре тапшыруы, студияда Илгиз Шәкуров. Бүген безнең тапшыруда. Татарстанда ОРВИ һәм грипп белән авыручылар саны арта. 9-нчы яртыга килгәннәр уже, әле һаман утыралар, врачка еще не попались. Сәгатьләр буе утырырга туры килгән чиратлар турында Рания Абдрахманова материалында. Белемле меңне егар. Возможность получить новый опыт, проявить себя как-то. Татарстанда көзгө чакырылыш дәвам итә. Бүген 10 егетне фәнни ротларга озаттылар. Хәрби хезмәттә алар нәрсә белән шөгыльләнәчәк? Бу хакта безнең репортажда. ЮНЕСКОның мәдәни һәм табигый һәйкәлләрне саклау турындагы конвенциясе кабул ителүнең 50 еллыгына багышланган форум тәмамланды. Мы должны усиливать с вами свою работу. Форумга нәтиҗә ясап, нинди карарлар кабул ителде? Тулырак Шулпан Касыймова. Республикада яшәүче төрле милләт халыкларының телләрен һәм мәдәниятен саклауда масса күләм мәгълүмат чаралары нинди яңа алымнар тәкъдим итә. Алар аша менә милләттәшләребез күңеленә тирәнрәк, үтемлерәк сүзләр керергә тырышабыз. Җиңүчеләр белән Гөлназ Сайфетдинова аралашты. Татарстанда узган атна белән чагыштырганда ОРВИ һәм грипп белән авыручылар саны 25%-ка арткан. Нәтиҗәдә эпидемия чиге 38%-ка югары. Яршалада авыручыларның күбесендә коронавирус ачыклана. Дуңгыз гриппы йоктыручылар да бар. Бүген шәһәр советы утырышына 44 депутат урынына 27 генә килгән. Башкалары коронавирус һәм ОРВИ белән авырый диде мэр. Автокала сыргауханәләрендә чират 3 тапкырга зурайган. Табибка эләгү өчен пациентларга сәгатьләр буе чиратта торырга туры килә. Күрше Түбән Камада да шундый хәл. Беренче сыргауханәдә чиратның ахырын табып булмый ди халык. Температуралы пациентлар өчен аерым кабинет ачарга туры килгән. Толырак калдагы материалда. 9-нчы яртыга килгәннәр уже, әле һаман утыралар, врачка еще не попались. Анна Морозова Түбән Каманың беренче сыргауханәсенә улы белән килгән. Баланың температурасы 5-нче көн 39-дан түбән төшми ди. Игә табиб чакыра алмаганнар. Монда да тиз генә ярдәм алырга өмет юк. Анда бик күп кеше, анда теге якта да бик күп кеше утыра, тулык скамьялар. Без бу якта әле анда кабинет язып куелган, ковидка мазок алабыз дип. Менә шунда утырабыз әле. Кайчанга хәтле утырабыз, билгеле түгел. Чиратта утыру бик яхшы түгел инде, нишлисең, чирлеләр күптер. Пациентлар сүзенә караганда терапевтка эләгер өчен 3 сәгать чиратта утырырга кирәк. Әлегә коридорда гына 30лап кеше. Забываешь, за кем очередь. Кем артыннан чират алганыңны да онытасың монда. Кеше күп, кемдер керә, чыга, буталалар. Ускориться как-то было все равно. Мондагы чиратны бераз тизләтәсе иде инде. Кешеләр бит гадәттә иртән килә, шуңа кеше күп озакка сузыла. Очень медленно. Табиблар сүзенә караганда респиратор вирус инфекцияләре йоктыручылар арту сәбәпле шәһәрнең барлык сыргауханәләрендә дә шундый хәл. Эш шартта кадрлар җитми. Кайбер табиблар үзләре дә авырый. Например, в конце той недели у нас обращение составляли. Әйтик, узган атнада сыргауханәнең кызыл зонасына көненә 60-70 кеше килсә, хәзер 120-130-га җитте. Табибны игә чакыручылар да артты. Шулай ук узган атнада 70-80 кеше булса, бүген көндезге 12-гә инде 150 кеше өенә чакырып шалтыраткан. Бу 2 тапкырга күбрәк дигән сүз. Количество обращений составило уже больше 150. Белгечләр фаразлавынча, хәзер авыручылар саны артачак кына. Чиратны киметү өчен Түбән Камада өстәмә кабинетлар ачырга планлаштыралар. Түбән Камадан Рания Абдрахманова, Светлана Звонарева, Алмаз Кашаев, Рушания Сибатова, Рафаэль Рәкыпов, Яңа Гасыр каналы. Якын көннәрдә Татарстанда ярты айлык күләмдәге кар яварга мөмкин. 2 атналык шулай булган иде инде. Бу ялларда һава торышының кинәт үзгәрүе фаразлана. Безнең республикага төньяктан Атлантика циклоны керәчәк. Земхарир суыкларны аномаль җылы алыштыра. Шимбә һәм якшәмбедә көндез температура -5-тән 10-га кадәр булачак. Күп кар явачак. Юлларда сак һәм игътибарлы булырга кирәк. Бозлавык урыны белән кар салуы ихтимал. Бөгелмәдә өстенә бетон плита төшкән кыз баланың үлеменнән соң ачылган җинаять эшен тикшерү тәмамланды. Бу фаҗига июль аенда килеп чыккан иде. Ташландык завод биналары янында уйнап йөргән балаларның берсе өстенә тимер бетоннан ясалган койма ава. Тикшерүчеләр фаразлавынча, монда 59 яшьлек эшмәкәр гаепле булырга мөмкин. Ул Бөгелмәдәге элеккеге ремонт механика заводы территориясендә шушы җир участогын сатып алган. Тимер бетон коймаларның начар хәлдә икәнен белгән, тик аларны сүтмәгән. Бу урынга кеше керә алмасын өчен тиешле чара күрмәгән дип фаразлана. Җинаять эше ялгышлык белән кеше үлеменә китерү маддәсе буенча ачылган иде. Тикшерүчеләр бүген аны судка тапшырган.
19 декабрьден Татарстанда янгынга каршы махсус режим кертелә. Ул яңа ел каникуллары тәмамланганча дәвам итәчәк. Бу хактагы карарга бүгін премьер Алексей Песошин кул куйган. Әлеге көннәрдә пиротехника тәкъдим итүче кибетләрне тикшерәчәкләр. Яңа ел алдыннан мондый товар сатучылар бермә-бер арта. Беренче, икенче һәм өченче класслы пиротехниканы сәнәгать оешмалары, транспорт инфраструктурасы, ягулык энергетика комплексларыннан ярты чакрым ераклыкта гына аттырырга ярый. Салютларны авыл хуҗалыгы объектлары, торак йортлар кеше күп булган урыннардан 30 метр ераклыкта гына җибәрергә рөхсәт ителә. Ләкин бу бенгалутларына һәм хлопушкаларга кагылмый. Яңа ел бәйрәмнәре якынлаша дип укытучылар әтиәниләрдән бүләк алырга, әтиәниләр бүләккә дип акча җыярга тиеш түгел. Татарстан Мәгариф һәм фән министрлыгының күзәтчелек департаменты аларны бүгеннән үк кисәтеп куйды. Ришвәтчелеккә каршы көрәш законы мөгаллимнәргә бүләк бирүне тыя, алар үз хезмәте өчен күчтәнәч алырга тиеш түгел. Чәчәк бәйләме шулай ук конфет, шоколад ришвәт булып саналмый. Иң кадерле укытучылар өчен ул аларның укучыларның оларға қарата мөнәсәбәте, яхшы мөнәсәбәте, оларға ачык ак карашы, менә бу иң зур бүләк. Һәм инде иң кадерле укучының уку сыйфаты, аның тәрбиягә, менә бу мәсьәләләр иң кадерле, иң ихтирамлы укытучы өчен бу иң зур бүләк. Быел Татарстанда коррупция белән бәйле 1000-нән артык җинаять ачыкланган. Аларның яртысы ришвәт алуга кагыла. 819 буенча җинаять эше кузгатыла. Бу былтыргы белән чагыштырганда азрак. 232 гаепләнүче суд каршына баскан. Аларның яртысыннан артыгы хезмәт вазифасыннан үз мәнфәгатьләрендә файдаланучылар. Шуларның берсе социаль иминият фондының Татарстандагы идарәсе элекке җитәкчесе Павел Лоханов. Аны ришвәт алганда тотканнар иде. 8 елга ирегеннән мәхрүм иттеләр. Хәзерге вакытта судта Татарстанның гадәттән тыш министрлыгы башлыгы урынбасары Олег Степущенко эше карала. Метроэлектротранс оешмасының элеккеге генераль директоры Әсуан Галәов эше ноябрьдә судка җибәрелгән иде. В текущем году сумму причиненному ущербу по направленным в суд уголовным делам коррупционный. Быел ришвәтчеләр китергән матди зыян 137 миллион сумнан артык. Шуның 55 миллион сумы кире кайтарылды. Бу узган елга белән чагыштырганда 2 тапкырга күбрәк. Гаепләнүчләрнең 373 миллион сумлык милкенә арест салынды. Бу гомуми зыянны капларлык сумма. На сумму свыше 373 миллиона рублей наложен арест на имущество обвиняемых. Татарстанда ришвәтчелек белән җинаятләр нигездә сәламәтлек саклау, мәгариф, социаль яклау, торак коммуналь хуҗалык өлкәләрендә кылына дип белгечләр. Хәзерге вакытта Түбән Кама медик социаль бюро экспертизасы, Лениногорскидагы сәламәтлек саклау учреждениесе Ярчаллының идарәче оешмасы буенча шикле эшләр тикшерелә. Татарстан президентының ришвәтчелеккә каршы көрәш сәясәте идарәсендә бу юнәлештә махсус экспертлар төркеме эшли. Республиканың экспертлар группасы быел авыл хуҗалыгы министрлыгы, Казан шәһәре башкарма комитеты һәм ритуаль хезмәтләр күрсәтүче оешмаларын анализ ясады. Бу тармакларда чыннан да коррупция билгеләре булган фактлар ачыкланды. Алар әйтик, мәктәпләрдә ремонт ясау, оборудование алуга кагыла. Зиратларда кешенең җирләү өчен урынны акчага сату очраклары ачыкланды. Казанның социаль туклану департаментына оештыру бүлеге җитәкчесен эзлиләр. 70 мең сум акча түләргә ышандыралар. Хезмәт хакы шәһәр мэрыныкыннан да күбрәк. Ничек шулай була ала? Бу хакта бүген Реальное время интернет-газетасы яза. Бүген Рөстәм Миңнеханов Татарстандагы донлыклы спортчылар гаиләсе Кудерметовлар белән очрашты. Әтиләре Эдуард белән кызлары Полина президентның рәхмәт хатына ия булды. Икенче кызлары Вероника Кудерметовага ТАССРның 100 еллыгы медале тапшырылды. Награждена заслуженный мастер спорта России Кудерметова Вероника Эдуардовна. Әтиләре Эдуард Кудерметов хоккей буенча Россиянең спорт остасы 10 ел Акбарста уйнаган хоккейчы. Аннан киткәч кызлары белән шөгыльләнә башлый. Алар теннисны сайлаган. Вероника Кудерметова Россиянең ат казанган спорт остасы. Ул безнең илдәге WTA турнирында парлы уенда титул яулаган 7 теннисчының берсе. Спорт остасы дигән дәрәҗәле исемгә ул 15 яшендә үк лаек була. Кыз Россиядәге парлы уеннарда 2 тапкыр чемпион, үзе генә чыгыш ясаганда Россия кубогын яулаган.
Бүгін Башкалада ЮНЕСКОның мәдәни һәм табигый һәйкәлләрне саклау турындагы конвенциясы кабул ителүнең 50 еллыгына багышланган форум тәмамланды. Атна дәвамында Казан дөньяның 56 иленнән кунаклар кабул итте. 9 конференция үткәрелде. Нәтиҗәсе буларак гомуми декларация кабул ителде. Бүген җир шарында 1154 объект ЮНЕСКО исемлегенә кергән. Шуларның 3-се безнең республикада. Казан Кремле тыюлыгы, Болгар тарихи археология комплексы, Зөя утрау шәһәрчегендәге Успенский соборы һәм монастырь. Минтимер Шәймиев безнең хыялланырга вакытыбыз юк, аларны тормышка ашырыр вакыт дип белдерде. Чулпан Касыймова йомгаклау тырышыннан. Мы горды, что это мероприятие случилось на территории Татарстана. ЮНЕСКОның Татарстандагы комиссия рәисе Шамил Гафаров килгән кунакларны сәламләп, бергә эшләгән көннәрнең нәтиҗәле булуын белдерде. Республикада мәдәни һәм табигый мирасын саклау өлкәсендә Татарстанның беренче президенты Минтимер Шәймиевның өлеше бәяләп бетергесез. Яңарыш фонды ярдәме белән 60лап тарихи мәдәни һәйкәл торгызыла. Рөстәм Миңнеханов та бу өлкәгә зур игътибар бирә ди ул. Да, у нас 3 памятника ЮНЕСКО. Республикадагы 3 корылма ЮНЕСКО исемлегенә кертелгән. Без горурланабыз. Моның белән генә шикләнергә ярамый. Безнең әле лаеклы корылмаларыбыз шактый. Татарстанның көче нәрсәдә? Бай мирасыбыз бар һәм без аны яшь буынга тапшыра алабыз. ЮНЕСКО исемлегенә КФУның Энгельгард исемендәге астрономия обсерваториясе дә өстәлергә мөмкин. Ул яңа номинациянең алдан төзелә торган исемлегенә кергән инде. Адымнар мәктәбе ЮНЕСКО карамагындагы мәктәпләр исемлегендә урын алган. Бүген аның директорына Россиянең ЮНЕСКО эшләре буенча комиссиясе җаваплы сәркатибе Григорий Орджоникидзе сертификат тапшырды. Для меня большая честь вручить этот сертификат директору школы Адымнар. Я вас поздравляю. Бүген ЮНЕСКОның мәдәни һәм табигый һәйкәлләрне саклау турындагы конвенциясе кабул ителүнең 50 еллыгына багышланган форумда декларация кабул ителде. Конференцияләрнең нәтиҗәләрен бер генә документка сыйдырып булмый. Тәкъдимнәр әле һаман килә тора. Шуңа без аларны атна дәвамында туплап резолюция кабул итәчәкбез. Форум эшен йомгаклап ЮНЕСКОның игелекле ихтияр илчесе Минтимер Шәймиев чыгыш ясады. Ул ЮНЕСКО тәкъдим иткән кыйммәтләр кешелек дөньясы өчен бик мөһим. Безгә алга табада бергә эшләргә кирәк дип белдерде. Мы должны усиливать с вами свою работу. Представьте себе, сколько было недоброжелателей, чтобы вот эта конференция или встреча не состоялась. Но мы так не можем. У нас главный лозунг вообще в республике: мы можем. ЮНЕСКО должно иметь ведущую силу. Она ведь ни от кого ничего не требует, кроме добра, кроме хорошего, кроме диалога. Соңыннан форум делегатлары барысы да бергә туган як җырын башкарды. Чулпан Касыймова, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы. Өлешчә мобилизация буенча алынучылар һәм аларның якыннарына ярдәм турында бүген Мәскәүдә Россиянең закон чыгаручылар советында сөйләштеләр. Анда Татарстан дәүләт советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин катнашты. Валентина Матвиенко бүгенге шартларда хакимиятның барлык органнары берләшеп эшләргә тиеш дип билгеләп үтте. Махсус хәрби операциядә катнашучыларга ярдәм йөзеннән төрле чаралар күрелгән, социаль түләүләр билгеләнгән, кредит каникуллары кертелгән, медицина ташламалары каралган. Федераль чаралардан тыш субъектларда ярдәм күрсәтә. Татарстанда бу эш җитди оештырылган дип сөйләде Фәрит Мөхәммәтшин. Өлешчә мобилизация буенча чакырылган һәр ирнең 18 яшькә кадәрге балаларына бер тапкыр 20 мең сум акча бирелә. Республикадагы кайбер зур оешмаларда мобилизацияләнгән хезмәткәргә өстәмә матди ярдәм каралган. Татарстан Республикасы законы нигезендә өлешчә мобилизация буенча киткән кешеләр транспорт салымыннан азат ителде. Муниципалитетларда да ярдәм чаралары күрелә. Сабыйлар бакчага бушлай йөри, мәктәпләрдә түләүсез туклана. Алар өчен спорт заллары, бассейн, музей һәм театрларга керүдә ирекле. Финанс яктан төрле өлготалар белән хөкүмәтебез карарлар кабул итте. Инде гуманитар груз җыеп әйткәндә, менә безнең халык шушлай җанын тәнен биреп, үзеннән мөмкин булганча ярдәм итәргә тырышып, 600 тонна артык ярдәм Луганск, Донбасс, Лисичанск районнарына Татарстаннан җибәрдек һәм ул эш дәвам итә. Ярдәмчелек халык аңлый. Бу ситуациядә, бу вакытта безнең ярдәм кирәк. Безнең яшьләребезгә дә, анда киткән җегетләребезгә, монда калган гаиләләренә дә, балаларына, туганнарына.
Россияда күзгі шоқырылыш дәвам ите. Бүгін Қозаннан армия сафларына тағын 10 егетіні зоттылар. Олар хәрби қызметні Россия құраллы күчлерінің фәнни роталарында өтешек. Бұл егетлер хәрби әзірлік білән бір рәттен фәнни текшірінілер де ясайшақ. Әйтек робот техникасы білән идарә итүче системалар ясайшақ, броньлы материаллар ойлап табашақ, электрон форматтағы мәгълүматны соқлау алымнарын комилләштерәчәк. Не өчен бу ротаны акыллы гаскәр дип атыйлар? Безнең репортаж. Армиясыны яхшырта һәм тәрбияли. Тимур Салиховқа 24 яш, Алабуға егеті. Быйыл гына Казан дәүләт энергетика университетін тамамлаган. Хәзер инде хәрби бурычны үтәр вакыт җитте ди. Хәрби диңгез флотында хезмәт итәчәк. Лучше сразу закончил и в осенний призыв сразу. Югары уку йортын тамамладым, җитәрлек белем тупладым. Узакка сузмый армиягә дә барып кайтырга булдым. Аннан үзгәреп, яхшы сыйфатларымны арттырып кайтырга уйлыйм. Бүген Казаннан 10 егет армиягә китә. Алар ватанны корал тотып кына түгел, ә белемнәрен эшкә җигеп тә яклаячак. Бу егетләр Россия оборона министрлыгы составындагы фәнни роталарда хезмәт итәчәк. Да, служба у вас особая. Сезнең хәрби хезмәтегез гадәти түгел. Фәнни роталар, инновацияле, Россия хәрби көчләренең элитасы. Сез хәрби әзерлек белән бер рәттән фәнни тикшерүләр белән дә шөгыльләнәчәксез. Роботлар, техника һәм хәрбиләрнең иминлек чараларын яхшырту, электрон мәгълүматларны саклау алымнары өчен дә сез җаваплы. Фәнни роталар Россиядә 2015 елда оешты. Хәзер алар ил буенча 20. Шушы еллар эчендә Татарстаннан фәнни роталарда 100дән артык егет хезмәт иткән. Бүген булачак солдатлар Санкт-Петербург шәһәре, Краснодар крае, Ленинград, Тамбов һәм Кострома өлкәләренә юл тота. Служить родине — это очень важно. Туган илгә хезмәт итү бик мөһим. Монда минем әти-әнием, якыннарым, дусларым. Безнең фәнни ачышлар аларның иминлеге өчен кирәк. В научной роте у меня служит товарищ. Фәнни ротада хезмәт итү мөмкинлеге турында дустымнан ишеттем. Кирәкле документларны җыйдым, кандидатурамны хупладылар. Минем белемнәрем туган илемә кирәк икән, мин моңа шат кына. Егетләргә хәйр-фатиха бирергә дин әһелләре дә килгән. Шулай әти-әниләрегезне онытмыйча, һәр вакыт аларга хәбәрләр биреп, хатларын язып, шулай бер-беребезгә чын дус булып, безләрне шатландырып, куандырып, хезмәт итеп сау-сәламәт инде әйләнеп кайтырга. Татарстанда күзге чакырылыш дәвам итә. Исегезгә төшерәбез, быел ул 1 октябрьдән түгел, ә ноябрьдә башланды. Әлегә республикадан хәрби хезмәткә 2000дән артык егет җибәрелгән. Күзге чакырылыш декабрь ахырында тәмамланачак. Илгиз Шәкүров, Алмаз Зиятдинов, Яңа Гасыр каналы. Махсус хәрби операцияда катнашучыларга булышлык күрсәтүче Балташ кешеләренең үзләренә ярдәм кирәк. Бу эшне оештыручы Айдар Хисмәтуллин әйткәнчә, ТНВ каналында аларның мич ясаулары турында сюжет чыккач, республиканың башка районнарыннан һәм Оренбург өлкәсеннән мөрәҗәгать иткәннәр. Аларда палаткаларны җылыта торган мичләр ясап бирүне сорый икән. Тик Балташ осталарына моның өчен материал җитми. Тимер мичләрне алар иске газ баллоннарыннан эретеп ябыштыра. Кемдә мондый баллоннар бар, үзләренә китереп бирүне үтенәләр. Аларга шулай ук күгәрми торган корыч торбалар кирәк. Балташ осталарына ярдәм итәргә теләүчеләр экранда күрсәтелгән номерга шалтырата ала. Татарстанда инвалидлар 10 көнлеге дәвам итә. Физик мөмкинлеге чикле кешеләр арасында социаль хезмәткәр ярдәменә мохтаҗлары да шактый. Татарстанда аларга ил күләм проект нигезендә озак вакытлы ярдәм күрсәтәләр. Әйтик, Казанның Совет районында 35 кешегә булышалар. Шуларның берсе 96 яшьлек Бәхрәм Мусин. Ул Бөек Ватан сугышында яраланган. Аның янына көн саен социаль хезмәткәр килә. Ул йорт эшләрен генә башкарып калмый, Бәхрәм Мусин өчен якын сердәшчегә дә әйләнгән. Тулара Колия Сабирова. Как твое ничего? Ничего, это ложь. Бәхрәм Мусинның иртәләре әнә шулай социаль хезмәткәрне каршы алудан башлана. Лилия Токарева атнасына 5 тапкыр килеп йөри. Бәхрәм агага 96 яшь, күзләре начар күрә, колагы ишетми. Ул Бөек Ватан сугышы инвалиды. Фронтка 1943 елда киткән. Совет-Япон сугышында да катнаша. Ватан өчен көрәштә аның кулы яраланган. Сугыштан соң 36 ел заводта слесарь булып эшли. Бүген ялгызы яши. Овощную рагу с рисом, Бахрам Идрисович. Фатирны җыештыру, ашарга пешерү, дарулар алып кайту. Социаль хезмәткәр үтәргә тиешле эшләрнең бу берничәсе генә. Хәзер лучше мен белеп торам, значит, сәгать 9-да килә ул. Сәгать 9-да килә, бөтен нәрсәне җыештырып китә, чиста, һава, квартирада һавалар, әйбәтләнә, сөйләшеп утыра, эшләгәндә дә сөйләшә ул. Гел сөйләшә. Көләргә тә,
Аның артынан мен кілем. Сейчас 14. Минем карамагымда 14 өлкән кешем. Кемгәдер атнасына бер тапкыр барам. Коммуналь хезмәтләр өчен түләргә азык-төлек алырга булышам. Кайберәүләренә һәр көнне диярлек йөрим. Бәһрәм Идрисович шундыйларның берсе. Ул инде минем туганым кебек. Бәһрәм Идрисовичка килдем март айында. Һәм шулкадәр ялгыз итеп хис итә ул үзен. Кызы көн сайын килә, улы көн сайын килә. Ләкин аның дөньясында нәрсәдер җитмәгән кебек иде. Үзгәрешләр күренә сәламәтлегендә, иң беренче. Үз-үзен тотышында, сөйләшүендә, аралашуында и шулкадәрле көләч, шулкадәрле йомшак характерлы кеше инде ул. Безгә рәхмәттән башканы әйтә алмый. Үзгәрешләрне Бәһрәм Мусин үзе дә сизә, кәефе дә гел күтәренке. Туган җирем, үскән җирем, гадигән бер авыл. Гади булса да яз җиткәч гел бакчасы була ул. Казанның Совет районындагы Идә социаль ярдәм күрсәтү хезмәтендә 22 социаль хезмәткәр эшли. Алар карамагында 234 кеше бар. Шуларның 35-не илкүләм проект буенча ярдәм күрсәтелә. Социаль хезмәткәрләр өлкәннәрне карау буенча махсус курсларда узган. Есть школа ухода. Бу проект нигезендә ой сайын сырхауханәләрдән медицина хезмәткәрләрен чакыртабыз. Алар өлкәннәргә һәм инвалидларга ничек дөрес итеп булышырга кирәклеген төшендерә, тернәкләндерү күнегүләрен өйрәтә. Үз үзләрен карый алмаган өлкәннәр һәм инвалидларга озак вакытлы ярдәм күрсәтү буенча пилот проекты Татарстанда 2019 елдан бирле тормышка ашырыла. 4 ел эчендә 344 миллион сум акча бүлеп бирелгән, аның 283 миллионы федераль бюджеттан. Бу проектта республиканың 83 социаль хезмәт күрсәтү учреждениесе һәм 93 медицина оешмасы катнаша. Быел мондый хезмәттән 6000-гә якын кеше файдаланган. Алия Сабирова, Владимир Гурьянов, Яңа Гасыр каналы. Берәүләр чулпы, муенса кебек милли бизәнү әйберләрен көндәлек тормышка кертергә тәкъдим итә, икенчеләр районның гармонда уйнаучыларын барлый, өченчеләр акчарлы кичләренә чакыра. Бүген республикада чыгучы газета журнал җитәкчеләре Татарстанда яшәүче халыкларның мәдәниятен, телен, традицияләрен саклап калу һәм үстерүгә багышланган проектларын тәкъдим итте. Бу эшләр грант хисабына башкарыла. Конкурсны Татарстан президенты каршындагы татар телен һәм Татарстанда яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе, Татмедиа агентлыгы һәм журналистлар берлеге оештыра. Җиңүчеләрне бүләкләү тантанасыннан Гөлнар Сайфетдинова. Бу Тальян гармон 1937 елгы. Балташта чыгып килүче хезмәт газетасы мөхәррире Вакиф Зәкиев бүләкләү тантанасына Тальяны белән килгән проектларын тормышка ашырганда онда уйнау осталыгын да камилләштергән ул. Грантны милли моңнар дип аталган проектка тотканнар. Балташыбызда күп төрле милләт халкы яши. Алар арасында гармонда, баянда, корайда, Гөсләдә, аннан соң инде Мари барабанда уйнаучылар бар. Менә шушыларны барлап, киң җәмәгатьчелеккә тарату мәсьәләсендә эшне башладык. Гәҗит битләрендәге язмалар, социаль челтәрдәге видеолар Татарстан һәм Россия төбәкләреннән тыш чит илләрдә яшәүчеләрдә дә кызыксыну таба. Алар да укыган, караган һәм фикерен белдергән. Шулай алар халыкны мәдәнияткә тарта, аныкларымны да гармонда уйнарга өйрәтәчәкмен ди мөхәррир. Ә менә Ялкын журналы яшьләрне матурлык аша гореф-гадәтләргә якынайту максатын куйган. Төрле милләтләрнең элементларын, милли аксессуарларын бүгенге образларга яраклаштырдык. Барлыгы без 5 милләткә багышладык проектыбызны: Удмурт, Чуваш, Мари, татар һәм башкорт. Проектны тормышка ашыру өчен муенса, чулпы кебек бизәнү әйберләрендә табалар, стилист та ярдәмгә килә. Яшьләргә бит ул кызык, ниндидер экспериментлар ясау, үзләренең киемнәре белән бигрәк тә инде милли әйберләрне эшләүчеләргә дә бер идея булып торадыр. Чуваш телендә чыгарылучы Сувар газетасы телне саклап, халыкны саклыйбыз дип аталган проектны гамәлгә куя. Чуваш телендә шигырьләр конкурсы, форумнар, биюләрне өйрәтү буенча осталык дәресләрен оештыралар. Газетадагы язмалар чуваш теле укытучылары өчен файдалы материал булып та тора ди мөхәррир. Туган тел буенча сәбәпләр зур проблема икән. Основная проблема бүген төп проблема мәктәпкәчә учреждениеләрдә мөдирләр әсбаплар юк ди. Шуңа күрә рус телендә генә укыйлар. Балалар акцент белән сөйләшә. Комиссия рәисе Марат Әхмәтов бу мәсьәләне хәл итүдә ярдәм күрсәтүне ышандырды. Бүген русча укып яталар. Чуваш телендә чуваш телен өйрәнәселәр килә. Инде дәреслек юк икән. Әсбап булса алып бирәсез, үз акча түләсә алып бирә аласыз. Конкурста барлыгы 56 газета, журнал редакциясе катнашкан, шуларның 34-е грантка лаек дип табыла. Аларның гомуми суммасы 5 миллион сум. Проектлар шул акчалар хисабына башкарыла. Татар теле генә түгел, төрле телләр, чуваш телләре, мари телләре, удмурт телләре, шуларның традицияләрен саклау турында шуңа багышланган.
бик зур кызыксындыру тудырды. Килешекте булса, шулай кызык булыр. Тагын да яңа фикерләр белән, яңа проектлар белән эшләп барабыз. Марат Әхмәтов массакүләм мәгълүмат чараларының туган телне саклау һәм үстерүгә соллы өлеш кертүен билгеләп үтте. Туган телебезгә рухи ихтияж мәсьәләсендә ниндидер бер бушлык бар. Менә ул бушлыкны һәм әйткәнемчә милләттәшләребез күңеленә үтәрлек фикер белән безгә бик күп төрле чаралар кирәк. Менә шуларның берсе безнең бүгенге бәйге нәтиҗәләре. Үзләре иҗади изләнү белән урыннарга чыгып шундый менә матур темалар табып, матур проектлар тәкъдим иттеләр. Конкурс алга таба да дәвам итәчәк. Каләм ияләреннән яңа иҗади, клачлы һәм үтемле проектлар көтәләр. Гөлназ Сайфетдинова, Владимир Гурьянов, Яңа Гасыр каналы. Бүгенге менә шундый яңалыклар иде. Кичләрегез матур үтсен, исән-амин булыйк. Оформите кредит в Акбарсбанке по ставке от 4,5% и получайте кэшбэк за ежемесячное погашение. Оставьте заявку на akbars.ru. Опасайтесь угарного газа. Он может возникнуть при несоблюдении следующих правил. Обязательно проверяйте тягу перед включением газового оборудования. При использовании газа обязательно держите форточку в режиме проветривания. Не вносите изменения в устройство дымовых и вентиляционных каналов. При первых симптомах отравления угарным газом, головокружении, слабости, сонливости, выключите газовые приборы, откройте окна, покиньте помещение и обратитесь за медицинской помощью. Берегите себя. Ни өчен кешеләр майскины кын ярата? Чөнки үзебезнеке һәрвакыт саф, сусыл, кыяр, помидор собагында җитешкән, җиләк җимешләре кызарып пешкән, салат яфрагы, укроп, петрушка, свежий яшеллек әзер һәр ашка. Майский теплицалар комбинаты. Ел әйләнәсе витаминнар. Новая клиника сети Альбадент в Казани. Все виды стоматологических услуг, современное оборудование, квалифицированный персонал, установка имплантов под контролем собственного томографа, передовые технологии и 100% гарантии, собственная парковка и отличное расположение на первой линии. Переулок Урмале 2А. Все повышают цены, а мы снижаем. Фирменный салон Вятской меховой компании. Торговый центр XL. Ямашева 97, 3-й этаж. Исәнмесез, эфирда һава торышы чаралышы. Төньяк-көнбатыш циклон салкын антициклонга алмашка килә һәм республикада һава шартлары үзгәрәчәк. Данил Мастерда яңа ел алды бүләкләре. Үзегез теләгән корпус җиһазы заказына 20% ташлама бары тик декабрь азагына кадәр. Тулырак мәгълүмат Казандагы 267-166 телефоны буенча. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк-көнчыгыш Бөгелмә Баулы Азнакайда явым-төшем көтелми, уртача 12 градус салкын. Төньяк-көнчыгыш районнарында Түбән Кама, Яршаллы, Алабугада явым-төшем ихтималы зур, уртача 9 градус салкын. Республиканың төньяк өлешендә Актаныш, Әгәрҗе, Менделеевскида шулай ук кар көтелә, 10 градус салкын. Төньяк-көнбатыш Арча, Күкмара, Балтачта температура 8 градуска кадәр төшә. Көньяк-көнбатыш Болгар-Буа, Чүпрәледә аязучан болытлы һава, уртача 7 градус салкын. Чистай, Нурлат, Мамадышта кар явачак, уртача 10 градус салкын. Шимбә һава температурасы күтәреләчәк дип фаразлана, кар урыны белән көчәячәк. Аверсбанкы сезне якынлашып килүче яңа 2023 ел белән котлый. Яңа ел сезне мәхәббәт, кайгырту, яхшылыкка төрсен, мөгъҗизалы мизгелләр, яхшы хәбәрләр, куанычлы вакыйгалар бүләк итсен. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Новый год – это время исполнения желаний. Дедушка Мороз, подари мне на Новый год настоящего друга. Каждому в Новый год нужно верить в чудо, и оно непременно произойдет. Банк Аверс. Надежность имеет традиции. Башкалабыз Казанда аязучан болытлы һава, кар явачак, уртача 8 градус салкын. Җил көньяктан атмосфера басымы төркемеш баганасының 769 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 88%. Җирнең магнит кыры тыныч. Бүгенгә менә шулар иде. Сау сәламәт булыгыз.